Хәтинни хүрбәкки хүрбәт өт күннәригәр намнагы педагогический колледжка орта анал үерәхтерин устуджоннарын иккердетигар эдер устен күрәхтеһи ытылдар. Бу республикатагы күрәхкә эдер устар агыс номинациянан күрәхтәһәлләр. Күрәхтеһи хамытын билигин кирән билсәх бит. Бу эдерестеңнеңе 5 участник бар. Кыргыттар 4 кызбыт Намский педколледж бәбит студентлар бит. Бир кызбыт боллагына колледж технология дизайна калан кыттан олорор. Манна бу көрөлгө курдук кергел оңоролор олор. Кыз кетер тимега шаблоннары бир болар размердары. Онда материал бутин бары битигер бир берилли бите. Я оны бәйләре туттаннар. Бәйләре кайда көрөллөрүнөн кергеллерин фантазиялан тахараллар. Бу үз күнгө уже кытта жаман әдер ус күрәккә. Бәм әдер ювелир денге кытта жаман номинация кытта жаман. Мин бәм колонга ражам билеген, уже ветеран әрәмен онна материаллар бутын бәвт хорок материаллар бутын бәвт алып бут. Хорок материаллар булганна колледж бу бәте берде. Конкурс подата СБ по Костиден. Он үсоға кәден кәтінна, бір егететтен кәден кәтіннелер, онна екі оға МПК олар кәден кәтіннелер. Өлелері көрегі көді бұтырар, өлелері бүгін бітәділер.